Эй, Нияз, Әйе. нәрсә язасың анда? Үзегез белегез, бу рун харфлары белән язылачак. Рун хәрефләрен белмим шул. Каһарман костюмында куелачак тамганы менә шушы буяу белән язып күрсәтә аласыңмы? Әйе. Нуктадам. Синең начар гадәтең бармы? Мөгаен вакытында ашамаудыр. Кемне җинең сөйми? Миңа кояшны каплап торучыларны. Бу тактаның татарча тамасы ничек булыр иде? Мин моны шул такта дип атарым. Ә шуа беләсеңме соң? Әйе, әлбәттә. Рун хәрефләрен укый белгән кеше комментарийларда языгыз әле, нәрсә дип язды микән Нияз? Тукта, Нияз кая булды соң әле? Менә ул. Нәрсә укыйсың? Минем сарайда да бер язылу таш такта бар. Бу Аклан китабы, Нурихан Фаттахныкы. Менә Иделне ука. Идел, Майсаны. Бик җиңүнең 76 еллыгына. Идел. Бөтен кеше дә укырга тиешле бер китап. Миңа калса, ул априори билгеле. Бөтен кеше белмәскә мөмкин инде. Мин Коръән дип саныйм. Шигырьне ничә яшьтә яза башладың? 8нче сыйныфтан яза идем. Яшен үзегә шутлап чыгарырсың инде. 7нче, 8нче сыйныфлар. Илһам кайсы тарафтан килә? Илһам Яшел Мүк тарафыннан, Ак җисем тарафыннан килә дип саныйм. Заманның иң шәп шагыйре кем? Һәркем үзенә шагыйрь. Шигырь язып карамаган кеше юктыр. Шуңа күрә аерым бер кешене генә атап үтмим. Һәркем үзенә шагыйрь. Әгәр син кичке шоу булсаң, ул ничек аталыр иде? Кичке Мөбәрәкҗан һәм иҗатчылар. Һәрбер татар кешесе яттан белергә тиешле бер җыр. Мөгаен һәрбер татар кешесе туган телне белергә тиештер дип саныйм. Турникта коала кебек үрмәли беләсеңме? Әйе, әлбәттә. Үрмәләгән көйгә Булат Шәймиев турында кызыклы факт. Булат Шәймиев турында Булатның сары ноские юк. Димидә дә юк. Хоппа. Сабага барырга туры килсә, анда нәрсә карарга? Сабада барырга туры килсә, анда мин яккан учакны карап була. Алайса киләм. Тараф төркеме ничек барлыкка килде? Тараф төркеме очраксызлык ярдәмендә юлда барлыкка килде, юлда. Синең коронный ризыгың нинди? Үзем пешермәсәм дә Леонинең күз итмәген яратам, иң яхшы. Әгәр Нияз Мөбәрәкҗан эчемлек булса, ул нинди эчемлек булыр иде? Каен суы һәм парлаган яфрагы салган. Эчемлек. 5 минут эчендә җыр яз дисәләр, нәрсә турында язар идең? Кантар турында булыр дип уйлыйм. Кантар шыкырайып каткан, утмашып, уңдырышсыз батып булмый торган кантар. Гитарда иң еш уйный торган көең. Гитарда иң еш уйный торган көем, һәр гитарны алган сайын мин яңа көй уйныйм, һәр алган сайын мәсәлән. Миңа шулай тоела инде. Соңгы мәртәбә кайчан йыладың? Соңгы мәртәбә бу мөгаен шартлы дип алсак инде ярты ел элек дип әйтик. Мин киткәндә йылата торган берәр җыр җырлап кала аласыңмы? Әйе. Көйләнмәгән гитарада үзеңне тап,